Bismillah. Все, тавышна. Киметабыз иншаллах. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даван язып барам инде, чтобы сезгә более понятно булсын дип. Ясан уңайрак керә ул. Ясан уңайрак керә, иншаллах. Üçüncü бар шундый әйттек инде иман. Иманның алты баганасы бар. Иман дигән сүз ышану. Ышану. Беренчесе Аллаһка ышану. İkincisi фәрештәләренә ышану. Üçüncüsü Аллаһ Тәгалә индергән китапларга ышану. Dördüncüsü peygamberlerge ышану. Beşincisi kıyamet gününe ышану. Ham altıncısı takdir. Takdir. Yine işte kaldırırız bu imanның asılları. İman деген söz ышану. Ышану деген söz күрмәгән нәрсәгә ышану. Дәлилләргә таянып. Мәсәлән, мен әйтәм сезгә, минем өйдә мәсәлән, тавыклар бар дип инде. Сез минем тавыкларны күрмәдегез. Но миңа ышанасыз. Ышанабыз. Да. Бу ышану була. Ягъни карыйсыз, сез мин ялганлыймы, ялганламыймы, шуңа карыйсыз инде. Бу да моңа ышану күрмибез буларны. Но дәлилләргә таянып ышанабыз. Дәлил дигәндә иң беренче Коръән, икенче анда акыл була инде безнең. То есть Коръән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сүннәте, анда акыл. Аллаһка ышану акыл. Беренче уйласак акыл белән. Ягъни кагыйдә бар шундый, үзеннән үзе әйбер баракка килә алмый, һәр нәрсәне ясаучы бар инде. Стәнне кемне ясаган, бу бинаны кемне төзгән инде. Безне кем ясаган? Кояшны кем ясаган? Айны кем ясаган? Бөтенесе ясалган. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин бөтен әйберне бар кылдым ди, Коръәндә килә. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни Аллаһны без күрмибез, но ышанабыз аның теге создание карап. Тирә-юнь карап, аныйбыз, что үзеннән үзе барга килә алмый әйбер, аны ясаучы бар. Ул Аллаһ була. Бер китапта бер мисал язылган. Бәлки ул шул хәл булмагандыр. Ну просто ул мисал китерелә инде. Теге ике кеше спорлашканнар инде Аллаһ буенча. Берсе мусулман, берсе атеист. Ялар җыелганнар инде, кешене җыйганнар тау янында. Атеист инде ул Аллаһка ышанмый торган кеше. Атеист әйтә, сез бу тауны күрәсезме ди? Күрәбез ди. Бу тау бармы ди? Бар ди. Аннары күрсәтә мусулманга ди. Сез бу кешене күрәсезме? Күрәбезме? Бу кеше бармы ди? Бар ди. Аннары икенче сорау бирә. Сез Аллаһны күрәсезме шунда? Юк, күрмибез ди. Ул әйтә, нәтиҗә ясый, демәк Аллаһ юк ди. Икенчесе аннары мусулман әйтә. Нәкъ шулай ук. Сез бу тауны күрәсезме ди? Күрәбез. Бу тау бармы ди? Бар ди. Аннары күрсәтә шушы атеистка инде. Сез бу кешене күрәсезме? Күрәбез ди. Бу кеше бармы? Бар ди. Аннары икенче сорау бирә. Сез бу кешене акылын күрәсезме шунда? Юк, күрмибез ди. Яғни бу кешедә акыл юк ди. Шундай рәвештә теге доказать итте, что бу кешенең акылы юк дип инде. Ягъни безнең теге мисал китерелә инде, акыл. Акыл күренми бит. Күренми. Но без бит ышанабыз, что акыл бар бездә. Акыл ничә грамм? Нидә төстә ул? Кайда ул акыл? Без белмибез бит. Но каян беләбез, что кешедә акыл бар? Тышкы гамәлгә карап инде. Ягъни аның тышкы гамәле күрсәтә, акыл бармы анда, или акыл юкмы дип инде. Нәкъ шулай ук Аллаһ Тәгалә ул күренми, күренмәсә это не означает, что ул юк. Ул бар. Но Аллаһ Тәгалә без таныйбыз аның мәхлукларына карап. Мәхлук ул создание. Кояшка, айга, үзебезгә карап, нәтиҗәгә киләбез, что үзеннән үзе әйбер баракка килә алмый, аның бар баракка китерүче. Менә бу Аллаһ буенча.
Фәрештәләр. Фәрештәләргә нинди доказательство бар? Моны инде акыл белән түгел, моны инде Коръәннән алабыз без. Коръән, менә Коръән, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Коръән буенча бу отдельная тема инде. Коръәнгә ышану буенча аны отдельная тема булыр иншаллах. Китаплар. Ну, китаплар, соңгы китап була Коръән. Бу китаплар алар булды. Инҗил дип әйтәбез. Инҗил. Таурат китабы булды. Забур китабы. Коръән китабы. Бу китаплар Коръәнгә хәтле булар күптән ингән булганнар инде. Бу тоже Аллаһ Тәгаләнең сүзләре булган. Просто аларның исемнәре Забур дигән. Забур түгел. Забур. Инҗил. Инҗил бу була бүгенге көндә Евангелие дип әйтәләр. Евангелие ул Библия дип әйтәләр. Таурат бу Тора урысча әйтелә. Забур инде Давуд пәйгамбәргә. Давуд пәйгамбәргә. Инҗил инде Гайса пәйгамбәргә. Таурат инде Мусага. Коръән инде Мөхәммәдкә. Саллаллаһу алейһи ва саллям. Бу Давуд бу пәйгамбәр була. Гайса ул пәйгамбәр була. Муса ул пәйгамбәр, Мөхәммәд пәйгамбәр. Саллаллаһу алейһи ва саллям. Кем ул пәйгамбәр? Аллаһ Тәгаләдән аңар хәбәр килә. То есть элек килгән инде. То есть пәйгамбәр ул шундый кеше була, ул кеше була инде. Аллаһ Тәгаләдән аңар килә откровение дип атала урысча. То есть хәбәр килә. Иң соңгысы булды уже Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Бүгенге көндә Аллаһтан турыдан-туры хәбәр бер кемгә килми. Ул только пәйгамбәрләргә генә килгән инде. Кем әйтә, мәсәлән, миңа Аллаһтан хәбәр килә дип ялганчы. Күрәзәчеләр буламы, сихерчеләр буламы? Аллаһтан хәбәр килми, аларга шайтаннан килә хәбәр. Бар параллель дөнья җиннәр. Җиннәр арасында бар шайтаннар. Күрәзәчеләргә, багаучыларга буламы, сихерчеләргә буламы? Аларга килә шайтаннан хәбәр. Буларга килде Аллаһтан. Ну, пәйгамбәрләр алар күп булган дөньяда. Иң зурлары 25 дип килә Коръәндә. Бөтенсе бергә 124 мең. 124 мең. Пәйгамбәр дип атала, илче дип атала, Аллаһның илчесе. Менә мәсәлән, шундый төшенчә бар, посол дигән инде. Теге бер дәүләт икенче дәүләткә җибәрә, бер посолны дип әйтәбез. Шушы посол, шушы дәүләтнең, получается, вопрослар решать инде, ниндидер. Шушы президентның, получается, посолы килеп чыга бит инде. Бу Аллаһ Тәгаләнең посланник дип атала. Аллаһ Тәгалә җибәргән илче. Нәкъ шулай кеше алар булган, безнең кебек. Ана эчендә туган, дөньяда яшәгән әнә баласы инде. Просто Аллаһ Тәгалә аларны аерым сойлап алган. Пәйгамбәрләрнең вазифалары бик авыр булган. Аларга бик күп сынаулар килгән. Бик күп сынаулар килгән. Бер пәйгамбәр булган Яхья дигән. Аны үтерәләр. Закария пәйгамбәр була, аны тоже үтерәләр. Хатта Закария пәйгамбәрне үтергә җыенганда, ул кача урманга. Аны бит инде эзлиләр. Урманга кача бер дуплога керә инде. Аны таба алмыйлар, андары кемдер аның итәген күрә. Прямо дуплога килеп, пычкы алып, пычкы белән полностью агачны анда кисәләр шулай итеп. То есть пәйгамбәрләрнең вазифалары бик авыр булган, аларга җиңел булмаган. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу үтергә җыенганнар тоже булганнар. Но Аллаһ аны саклаган. Аны теге ул качкан 100 дия әбишәт иткәннәр, чтоб аны кем тота инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу яшәгән 7-нче гасырда инде. Хатта Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу туа, авырлыклар белән туа. Туганда атасы булмый, атасы үлә. Аны атасы исеме Абдулла була.
Алар Мәккәдә яшәгәннәр, Мәккәдә. Мәккә шәһәре бу Саудовская Аравия була инде. 7 гасырда. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу туа 570 елда. 570 елда туа. Андары тугач атасы булмый, әнисендә үсә 6 яшькә хәтле. 6 яшь тулгач анасы да үлеп китә. Бу бөтенләй ятим кала инде. Уже дөньяга килә ул ятим булып. Уже сынаулар килде дигән сүз. Андары бабасында воспитываться итә инде 8 яшькә хәтле. 2 ел инде. Бабасы да үлә. Андары күчә дядясына, Абу Талибка инде. Анда уже үскәнче үк анда тәрбия ала шунда инде. Абу Талибның да семьясы үзенеке зур була. Бик күп балалар була. Моны да үзенә ала инде. Ул бик алай бай булмый инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу беренче вакытта көтүче була. Ул көткән була. Аны запатасы бик кичкенә була икән. Ул вакытта бик кичкенә булган. Андары 25 яшь тулгач, аны Хадиҗа дигән бер хатын үзенә нанимать итә, теге Сәүдә белән инде. Бер бай хатын яши Мәккәдә, ул бик бай була. Аның сәүдәсе була. Аны нинди сәүдәсе була? Ул кешеләрне нанимать итеп, чит илгә барып, товар алып кайтып, шушы Мәккәдә саткан инде. Шушы товарны. Ул нанимать итә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу бер слуга белән йөри инде. Аның товарын алып кайтып, монда сата. Хадиҗа ул була 40 яшь аңар. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу 25 яшь була. Хадиҗа уже 2 тапкыр тол хатын була. Аны уже ирләре үлгән булган инде. 2 тапкыр кияүгә чыгып, 2 тапкыр ире үлгән. Хадиҗаның уже кияүгә чыгасы килмәгән. Но күз сала Мөхәммәд саллаллаһу. Теге не то что тышкы матурлыгын карап. Ул бай да булмый, ул бик мискин була. Ул аның кызыга, аның әхлагына, әдәбенә. Бик каты кызыга, күрә то что ул бик әхлаклы, бик әдәпле икәнен. Ул үзе тәкъдим итә аңар кияүгә чыгарга инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу аптырый, ул бит инде министр дәрәҗәсендә була, бу хатын инде. Кая инде миңа, мин бит мискин дип, ну, шушы предложение принимать итә, алар өйләнәләр инде. Буларның балалары туа, 6 бала була буларның инде. 4 кыз, 2 малай. 2 малайы сабый булган килеш үләләр. Сабый булган килеш үләләр. Уже бала үлеп бара. Представьте, Аллаһ Тәгаләдән килгән сынау нинди. Кызлары да андары при его жизни кызларын да күмә. Или нәмәгәр бер кыздан башка, Фатимадан башка инде. Фатима аның кызы Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу үлгәннән соң 6 елдан соң үлә ул тоже. Менә даже уже бала авырлыгы күрә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу. Андары 40 яшь тулгач, Аллаһ Тәгаләдән килә хәбәр. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында, ул заманында Кәбатулла бар бит инде, Кәбатулла. Кәбатулла ул 20 метр куб. 20 метр инде, биеклеккә 20 метр, буйга, киңлеккә полностью 20 метр була инде бу. То есть зур Кәбатулла. Шушы Кәбатулла içində Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында 360 сыным була. Путка табыналар кешеләр инде. Ягъни бу Кәбатулла төзгән булган Ибраһим пәйгамбәр күптән инде. Ибраһим. Исмагыйль белән. Бу инде Ибраһим Исмагыйль белән ничәдер 1000 ел элек яшәгәннәр инде пәйгамбәргә хәтле. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хәтле күптән яшәгән инде. Ибраһим, Исмагыйль алар була Аллаһ Тәгаләнең ишчеләре, пәйгамбәрләре. Аллаһ Тәгалә Ибраһим белән Исмагыйльгә куша Кәбатулланы салырга Мәккәдә. Мәккәдә ул вакытта әле шәһәр булмый, бер нәрсә юк. Андары гына постепенно шәһәр баракы килә башлый. Шушы Кәбатулланы төзиләр, бу Аллаһ Тәгаләнең йорты була дип. Чтоб кешеләр шунда килеп, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылсаннар өчен инде.
менә хош кылсыннар дип, Аллаһка гыйбадәт кылсыннар дип, шушындый йорт төзәлә. Күп шундый инде. Аннары Ибраһим Исмагыйль үлгәннән соң ничәдер еллар үткәч, халыкка пәйгамбәр килмәү сәбәпле, халык постепенно Аллаһка табынмый башлый, сынымнарга табына башлый, бутларга табына башлый. Үзләре ясап, идолларны ясап, шуларга гыйбадәт кыла башлыйлар инде. Менә без Аллаһка табынган кебек, сәҗдә кылган кебек, алар да шушы сынымнарны ясап, аларга сәҗдә кылганнар инде. Бүген көндә дә ул бар. Бүген көндә ул буддизм дин дип атала. Будда. То есть Индияда буламы, Китайда буламы, шушындый зур храмда турып, храмда шушындый зур идолны ясап, шуңар барып сәҗдә кылалар инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, кемдә кем Аллаһтан башка бер затка табынса ди, аның урыны мәңге тамукта була ди. Ни өчен дигәннән, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә бөтен әйбер бирде. Бу сыным безгә бер нәрсә бирмәде. И получается зур гаделсезлек Аллаһ каршында инде. Шуңа Аллаһ Тәгалә Коръәндә күп аятлар килә. Кемдә кем Аллаһка тиңдәш кыла ди, аның урыны үлгәннән соң мәңге тамукта була ди. Аллаһ Тәгалә андый кешеләрне яратмый. Шуның өчен менә бу сынымнар булды, 360 пут шушы Кәбатулла эчендә булды. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу аны күреп үсте. Ул уже кичкенәдән үк шушы сынымнарны, путларны яратмады. Аңар 37 яшь тулгач, 37 яшь, ул инде ярата иде аерым руш әйтмеше уединяться итәргә. Тауга менеп, анда пещерага менеп, шунда Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган. Особенно Рамазан аенда. Анда теге хаҗа баргач, мин руководителенә сораган идем, шушы пещера ул бүген бар, кая ул анда гыйбадәт кылды инде, кая иң беренче аятлар инде. Ана сораган идем, әйдә меникме шунда дигәч, ул әйтә, анда менәргә кирәк ди 2 сәгать ди. То есть анда баскычлар ясаганнар инде менә торган. Эсседә бик авыр менәргә дип әйтте инде. Шуның өчен бармадык анда. Представьте, анда бернинди вакытта бер баскыч та юк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында шунда менеп, прямо пещерага кирип, шунда Аллаһка табынган. Рамазан ай килеп җиткәч, менә шушы 37 яшьтән алып 40 яшькә хәтле. Примерно 3-4 ел килеп чыгамында Аллаһ Тәгаләгә шулай 3 ел булган, 4 елны Аллаһка гыйбадәт кылган инде. То есть Рамазан аенда гына шушы пещерага менеп, Аллаһка Рамазан аенда шунда табынган. Аның хатыны слуганы җибәреп, аңар ашауны алып килгән инде шунда. Бер вакыт Рамазан аенда Кадыр кичәсендә төнне килә шундый бер зат, аны фәрештә дип әйтәбез, фәрештә, Җибраил фәрештә. Ул аны фәрештә икән белми. Ала да бик каты нык кыса аны. Беренче сүз әйтә, укы дип. Иң беренче аят Аллаһ Тәгаләне иңгән укы дигән сүз. Теге беренче линияны аны әйтмәгән. Укырга дип. Беренче Аллаһ Тәгалә 2нче гасырда әйткән укыгыз дип. Шушы беренче аят безгә әйтә, что кеше гомер буе гыйлем алырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, бишектән алып ләхәткә кергәнче ди, гыйлем алыгыз ди. Бар 2 гыйлем, дөньяви гыйлем бар дини гыйлем. Иң мөһиме дини гыйлем булып санала. Менә бу Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи 40 яшь тулгач, шундый бер зат килә, күренми торган, аны катып кыса, укы дип әйтә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи була в панике. Паникага бирелә. Бик каты курка. Анда любой кеше паникага биреп, представьте, төнне тау эчендә кергәнсең син, анда Аллаһка гыйбадәт кыласың, төнне килеп күренми торган зат сине кыса да укы дип әйтә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, мин укый белмим ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи укый да белмәгән, яза да белмәгән. Ассаламу алейкум. Хәтта ул заманында да укый яза торган белгән кешеләр дә алай бик күп булмагандыр. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи укый да яза да белмәгән. Ул әйтә, мин укый белмим ди. Но таудан төшеп, үзенең гаиләсенә кайтып,
Хатына әйтә, миңа өстемә ябыгыз дип, юрган ябып, шулай итеп, я киемме, я юрганмы, дерелтәп ятты беренче вакыт. Аннары Хәдиҗә моны тынычландырды. Шушы вакыйгадан галимнар безгә теге үрнәк итеп куялар. Хәдиҗә аның хатынны, мәсәлән, ир кеше ди, мәсәлән, куркып кайтса, паникага бирелеп име, хатын-кыз, әгәр дә ул бик хикмәтле булса, беренче ул тынычландырырга тиеш ди ирне. Безнең хатыннар нәрсә эшлиләр? Без паника бирсәк, алар да паника бирелә башлый. Хатын-кыз, наоборот, должен аны успокоить итәргә дип. Менә бу Хәдиҗә моны тынычландырды инде. Ул тынычлангач, икенче көнне буга ялышмасам, Хәдиҗә аны хатыны алып китте, аны үзенең двоюродный братына. Кем ул двоюродный брат? Була ул Варака исемле. Ул була глубокий старец инде, карт бабай, күзе күрми, но галим була. Дини галим була. Ул вакытта ислам дине булмый, ул вакытта христиан дине була, һәм ягуд дине була. Шушы диннең галиме була инде, гыйлемле кеше була. Мөхәммәд пәйгамбәр аңар сөйли шушы вакыйганы инде. Ул әйтә, сиңа шундый зат килде ди, Мусага килгән, ул Җибраил фәрештә ди. Шундый заманнар килеп җитәр ди, сине халык куачак ди. Куганда ди, мин сине ярдәм итәрмен ди, әгәр дә шушы заманга хәле килеп җитсәм ди, теге үлмәсәм дип әйтә инде. Ул улып китә. Мөхәммәд пәйгамбәр аптырыйшы инде, минем халык мине куып чыгарармын ди, дип әйтте. Аллаһ Тәгалә шушы вазифа белән кемгә җибәрде, бөтенесе каршы килделәр ди. Шушы вазифа белән. Шуннан да килеп чыкты шулай. Но Мөхәммәд пәйгамбәр халык арасында бик авторитетлы кеше була беренчедән. Ул аны исеме Мөхәммәд Әмин була. Әмин дигән сүз доверенный. Аңар кешеләр алып килгәннәр ценный әйберләр на сохранение. Аланда яткан. Ничек бар шулай кире биргән. Шунча аңар исем кушканнар Мөхәммәд Әмин дип. Ул бер кайчан да ялганламаган. Ул бер кайчан да хәмер ичмәгән. Бер кайчан да хатын-кызга кулын тимәгән, теге чит хатын-кызга инде. Пәйгамбәрлек вазифасы иңә башлагач, ул беренче җиде үзенең туганнарын. Әйтте, мин Аллаһ Тәгаләне ишесе дип, әйтте, бер Аллаһка гына табынырга кирәк дип, сынымнарга табынмаска кирәк дип. Менә шушы сүз әйткәннән соң, туганнары күбесе борыла да китәләр. Әйтә, син шунчын безне шунда җидеңме дип. Менә уйлап карагыз, христиан арасына кереп, менә христианнарны җый, әйт, бер Аллаһка гына табынырга кирәк дип, Айсага табынмагыз дип. Алар могут сине анда теге нәрсәләр, тухлыми помидорами или сами закидать анда нәрсә әйтмешли инде. Ул әле теге самый теге мягкий була ул. Ул вакытта сынымнарга табындылар, сынымнар бик каты яраттылар. Ул була инде әби бабай дине аларның. Ялар уйладылар, хәзер ул безнең әби бабай динне боза дип. Бик каты курыктылар инде. Шуның өчен беренче вакыт аңар бик игътибар бирмәделәр. Ул халыкны өндәде, җыйды. Бик әз кеше ярды. Беренче вакыт бик әз кеше ярды. Иң иярүчеләр булды, иң беренче мискин факирлар. Байлар бик ярмады. Потому что бой үзен мохтаҗлыкка сунамый. Обычно мискин факирлар бит ул мохтаҗ булгач, теге дингә лучшырак килә, чем бойга караганда инде. Постепенно дингә килә башладылар. Күбәя башлады, 40 кеше хәтле җитте. Мөхәммәд пәйгамбәр 13 ел өндәп, ялышмасам 40 кеше хәтле җитте. Мусламаннар инде. Шушы 13 ел дәврендә шушы дәгъват дингә өндәү бик авыр барды. Кем динне кабул итте, аларны кайберләрен үтерделәр, кайберләрен газапладылар. Күбесе куллар булды инде. Ул вакытта куллык заманы иде. Хәтта беренче муадзин була, Билал дигән исемне, ул була негр. Ул була кул. Яны хуҗасы белгәч, ул
бер Аллаһка гына табына икән, сынамнарга табынмый. Аны газаплый башлады. Специально чүлгә алып чыгып, өстенә кызган таш куеп, шулай итеп аны газаплады. И ул Аллаһ бер дип әйтте. Аннары шушы нәрсәне күреп, Абу Бакр Мөхәммәд пәйгамбәр якын дусты ул була инде состоятельный бай кеше. Шушы кылны сатып ала, и Аллаһ ризалыгы өчен аны азат итә. Аннары инде ул Мәдинәгә күчкәч, ул беренче муаддин була. Билал дигән исемне. То есть беренче азан әйтүче була. Кешеләр дингә килә бит инде. Дингә килгәч, стоит вопрос хәзер нишләргә? Дин тотарга рөхсәт бирмиләр Мәккәдә. Ул вакытта Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу куша Мәдинәгә күчәргә. То есть Мәдинә белән Мәккә арасы 450 километр. Кайберләре күчтеләр, иң соңгысы күчә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Абу Бакр белән. Күчкәндә аларны эзлиләр, әбишәйтәләр 100 дия дип, аларны таба алмыйлар инде. Аллаһ Тәгалә аларны шулай итеп яшерә. Мәдинәгә күчәләр, Мәдинәгә килгәч, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу постепенно ислам государство баракка китерә башлый. Мәккәдәге мушриклар, сынамнарга табынучылар, кафирләр курка башладылар. Аның хәзер власть безгә килеп властьны алыр дип, то есть алар беренче сугышны башладылар инде. То есть Мәккә шәһәрендә булган мушриклар 1000 халыкны җыеп бардылар Мәдинәгә сугыш белән. Мәдинә шәһәрдә яшәүчеләргә бик авыр булды, алар инде берни вооружение юк. Сугышка чыктылар, ул Бәдр сугышы дип атала, 315 кеше. Кафирләр булды 1000 кеше. Кафирләрдә бөтен вооружение булды. Атларда да, дөяләр дә булды, сөңгеләр дә булды, кылычлар да, бөтен әйбер булды. Ә мусламаннарда почти мондый әйбер юк бер нәрсәдә, потому что алар әле сугыш белән сталкиваться итмәгән булган. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу бик каты Аллаһ Тәгаләдән дуга сорый, җылый Аллаһ Тәгаләдән дуга сорый, сәҗдә кыла. Беренче сугышта Аллаһ Тәгалә 3000 фәрештә җибәрә. Бу на самом деле булган Коръәндә килә ул. 3000 фәрештә сәбәпле мусламаннар беренче сугышны җиңәләр. Аннары вакыт үткәч, булар кафирләр бар, тик тормыйлар бит инде, куркалар. Тагын халык җыялар. И тагын китәләр сугышырга, бу була Ухуд сугышы инде. Ухуд сугышында мусламаннар җиңеләләр. Теге укчылар сәбәпче инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шушы Ухуд тауга куя, ничәдер укчыларны, истәтү ничәдер укчыларны куя, и куша шушы җирдән китмәскә дип, бер качанда. И шунда калдыра аларны инде. Мусламаннар шушы Ухуд сугышында җиңә башлагач, шушы укчылар күрәләр, теге ганимәт малы ята. Трофей дип атала инде ул. Шушы трофейга кызыгып киттеләр трофей җыярга. Абу кафирләр моны күреп, тауның тыягына килеп, мусламаннарга нападать итеп, чуть Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шушы сугышта үтермәделәр. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Ухуд тауына өскә менеп көчкә чак качтылар инде, көчкә чак. Шушы кафирләр калдырып, кире Мәккәгә кайтып киттеләр. Без бу сугышны җиңдек инде дип инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу тик тормый, ул тагын көч куат җыя. Кафирләр дә тоже курка башлыйлар тагын, и кафирләр җыялар теге союзникларны инде. Бөтен союзникларны җыеп теге тирә-юньләрне инде. И ялгышмасам 10,000 гаскәр белән килә. Мусламаннар тоже анда күп булмый. 2000, 3000 халык була булгай. Ул була 3нче сугыш инде. 3нче сугыш ул була Урва дип атала инде. То есть мусламаннар анда Мәдинә вокруг Мәдинә тирәли теге казыйлар чокыр. Полностью чтоб шушы чокырны үтмәсеннәр дип инде. Куялар укчыларны инде. Киләләр гаскары белән шушы нәрсәне үтә алмыйлар. Анда үзенең лагерына обосновать иткәч, Аллаһ Тәгалә аларга каты җил җибәрә.
Алар шушы җилгә чыдый алмыйча кире кайтып китәләр. Шундый авыр вакыйгалар үтә мөселманнар ул вакытта. Шушы дин сәбәпле. Шушы дин сәбәпле алар даже не то что теге садака биргәннәр, алар үзләрендә корбан иткәннәр, даже сугышка да чыкканнар. Шушы дин өчен инде. Аннары карыйбыз үзебезнең элекке әби-бабайларга. Мәсәлән, Иван Грозный вакытында менә безгә ничек дин килеп җитте ул. Ул вакытта бит инде араблар булдылар, сәүдәгәрләр булды. Шушы сәүдә белән татарларга шушы дин килеп җитте дип әйтәләр инде. Ул вакытта Болгар җирлегенә шушы дин килеп җиткән булган инде. Шушы Болгар җиренә килеп җиткәч, татарлар динне кабул итәләр инде. Алар үзләре дин буенча яши башлыйлар. Цивилизация алга китә мөселманнарның, татарларның. Хәтта әйтәләр, шушы Европада иң беренче мунча татарларда булды дип әйтәләр. Потому что мунча кирәк, ни сәбәпле? Тахарат аларга кирәк, гусл аларга кирәк, шул сәбәпле инде. Андары гына Европа шушы татарлардан подхватить итте, шушы мунчаларны теге төзи башлаганнар инде. Юна башлагач. Андары Иван Грозный 1500 ничәнче елда килеп Казанны аларга маташа, берничә мәртәбә ясый, но бесполезно. И әйтәләр, ялгышмасам инде, тарихчылар, хыянатчылар аркылы Иван Грозный Казанны ала дип инде. Теге предательләр аркылы инде. Болай ала алмаган, көчле булган мөселманнар инде. Яндары мөселманнарны басып алып, шукындыру процессы башлана инде. Шукындыра башлыйлар, анда баракка килә башлый кем, керәшеннәр баракка килә башлый инде шуннан инде. Менә шундый рәвештә безгә хәтлек дин килеп җитте. Даже совет заманында да авыр булмады безнең әби-бабайларга. Менә совет заманында да теге сез үзегез беләсез инде, анда мәчетләрдән инде теге нәрсә ясаганнар. Клуб та ясаганнар, склад та ясаган, нәрсә генә ясамаганнар инде анда. Но альхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән хәзер дин ачылды. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән. Менә тарихка карасам, шундый рәвештә дин бар да инде. Но безгә хәтлек килеп җитте. И безнең өстебездә хәзер башка поколениягә шушы динне тапшыру. Безнең өстебездә тора. Үзебезнең балаларыбызга, внукларыбызга, правнукларга шушы динне аларга күчерү. Менә мәсәлән, элекке бабайлар, мәсәлән, Вазифа абый алабыз инде. Яхфар абыйлар, аларны бит инде әти-әниләре өйрәтеп калдырган динне. Әби-бабайлары өйрәтеп калдырган динне. Алар да безгә хәлле менә күчергәннәр, һәм безнең өстебездә дә шушы динне башка буыннарга да менә шулай итеп күчерү кирәк. Кайчан күчерә ул? Кайчан кеше ислам динне өйрәнә башлый. Ислам динне өйрәнә башлагач, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә. Семьяга бәрәкәтен бирә, авылларга бәрәкәтен бирә. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә ди халыклар ди, шәһәрдә яшәүчеләр ди, авылда яшәүчеләр ди, Аллаһтан курыксалар ди, то есть беренче иман китерсәләр ди, аннары Аллаһ Тәгаләдән куркып яшәсәләр ди. Гөнаһлардан куркып инде. Гөнаһлар кылмыйча. Аллаһ Тәгалә әйтә, без күктән бәрәкәт ишекләрен ачарык ди, һәм җирдән бәрәкәт ишекләре ачарык ди. Яни Аллаһ Тәгалә бирә, но бәрәкәт ишекләре яба. Ни сәбәпле? Кеше дин тотмаса, Аллаһ Тәгалә бирә байлыкны, но бәрәкәтен ала. Гаиләне бирә, но бәрәкәтен ала. Аны бит әле бәрәкәте кирәк. Бәрәкәт кайчан килә? Кайчан кеше дингә басып, Аллаһ Тәгалә кушкан буенча яши башлый. Намаз укый башлый, ураза тота башлый, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә. Мал дигән сүз түгел, малның бәрәкәтен бирә. Гаиләнең бәрәкәтен бирә, балаларның бәрәкәте бирә. Әнә ул бәрәкәт. Bizim vaqt әле күпме анда? Вакыт әйт. Ничә минутта бүген? 50. Хәзер бер-ике сүз әйтәм, бәрәкәтнең мәгънәсен. Бәрәкәтнең мәгънәсе, мәсәлән, алабыз машина сатып алдык. Машина сатып алдык. Машина мәсәлән 1-2 ай үтте, мысы ватыла башлады, тегесе ватыла башлады.
ремонтка йөртәсен. Менә ул бәрәкәте юк дигән сүз машинаның. Ә если мәсәлән бәрәкәт бар икән, ул зак йөрисен, ул күп итеп файда китерә. Әз әйбер, но күп файда. Ул бәрәкәт дип атала. Ә бәрәкәт ул матди яктан гына түгел. Бәрәкәт ул гаиләдә бәрәкәт. Мәсәлән, синең балаларың бәрәкәт булса, мәсәлән. Ничек була? Әгәр дә синең балаларың тыңлаулы булса, тәртипле булса, менә ул бәрәкәтле дип атала инде. Дин буенча яшәсәң, балаларыңа динне өйрәтсәң, Аллаһтан куркып яшәсәләр, Аллаһ Тәгалә балаларга да бәрәкәтен бирә. Безгә дә, бөтенебезгә дә бәрәкәтен бирә. Иншаллах. Субханакалла бихамди, ашһаду ан ла илаха